Менә сез әлеге теманы тикшергән һәм өйрәнгән кеше буларак, клублар бүген никадәр дәрәҗәдә тулылана? Миңа калса, бүген авыл үзен үзе развлекать итә алмый. Авылларның хәзер андый потенциалы калмады дип саныйм мин. Һәм шуңа күрә, әгәр без авылларга клублар салабыз икән, әгәр без анда ниндидер дәүләтнең акчасын тотып моны эшлибез икән, күрәсең, анда бер кеше эшли дисез. Бу авылларның сыйфатын да ясарга кирәк. Һәм моны Мәдәният министрлыгы гомумән безнең Казаннан башка гына авыллар эшләп чыга алмый дип уйлыйм. Шуңа күрә безнең министрлык карамагында 60 мәдәният оешмасы бар. Булар театрлар, концерт оешмалары, оркестрлар, филармония. Алар бөтенесе районнарны шифлыкка алырга тиеш һәм аларга ай сайын килеп концертлар, театрлар оештырырга тиеш. То есть, менә шушы конкретно районның, конкретно авылның зауыгын күтәрү, мәдәниятен үстерү буенча безнең һәрбер оешма җаваплы булырга тиеш. Килсен симфоник оркестр ниндидер бер музыкантлары белән концерт куеп китсен. Килсен опера театрының ниндидер бер кичерәк кенә концертный группасын оештырсын. Нишләп бу мөмкин хәл түгел? Ләкин кечкенә авылларда һәм мисал өчен мәсәлән 10-15 кеше килеп әлеге концерт үзен аклар микән? Равил әфәнде, килешәсезме моның белән? Безнең клуб салуда үзен акламый, ләкин без аны эшлибез. Төрле клублар булырга мөмкин. Мәсәлән, авыл халкының, картларының да, яшьләрнең дә ул авыл халкының гаебе юк монда. Что анда штатта берәү генә, что алар җырлый алмыйлар. Төрле бар возрастной категория урта яшьтәгеләрдә. Аларның да клубка чыгып катнашасы килә. Ә бит мероприятие бит мәсәлән каралган икән, аларны пускай привлекает. Да, дөрес, алар җырлый да белми торгандар, бии да белми торгандар. Ну, аларның талантларын ачырга кирәк, талантларны эзләргә кирәк. Дөрестән дә, менә кемнәр булса да, һәрбер авыл үзенчә бер якка направлениесе белән. Мәсәлән, кайсыдыр авылда яшьләр күп, ул, например, җырчылар күптер. Кайсыдыр авылда биючеләр күптер, кайсыдыр авылда баянчылар күптер. Направлениесен шулай алырга дип уйлыйм. Чөнки сезнең эшегез шул бит инде, сезнең шуның өчен куйганнар. Ачасыз инде. Ачабыз без, алар бит халык килә, алар бит халыкның бит гаебе юк анда, что нинең специалист булмаган, аларны чын җырчы ясый алмаганга. Мин асын әйтмим, менә шуңа күрә аларга өстәп сез үзегез дә авыл нәрсәдер эшли. Ләкин шуңа күрә сезгә килеп концертта куйсалар, спектакльләрдә күрсәтсәләр, бу бит халыкның зауыгын үстерү генә.